TMTV. Сәлем дусларым, урамда қыш, һәм мин қышқа көчтем. Машинада түгел, шаңғыда келдім бүгін. Әдемәк біз хәзер топ-клип тапшыруын башлап жибәрәбез. Мин Рамил Шарапов әзір, сіз дә әзір булсагыз, башлыйбыз. Менә қыш көнен җырчыларыбыз ничек үткәрә икән? Яраталармы кышны? Хәзер мин сезгә барысын да сөйлим. Урыныгызда гына утырыгыз. Тапшырубызның кагыйдәләренә тугры калып, без бер җырлы дуэтыбыз белән хушлашырга мәҗбүр. Илмира Гыйльфанова һәм Рафил Җәләлиев. Сезне яңа иҗат җимешләрегез белән янәдән эфирыбызда көтеп калабыз. Йылдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йылдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма эрерсең бер тында. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Хәзер премьера, алкышлыйбыз һәм каршы алабыз. Min senin төсілі, ярсы йөрәкләр язларда хисле. Туя йөрәкләр, туя ул мәхәббәт дигән иң якты хисне. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып. Bütün җиһанга сөю беләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып. Bütün җиһанга сөю беләшеп. Кирәк, мин сиңа кирәк. Бергә булганда дөнья түгәрәк. Сүндерми тотыйк сөю учагын. Гомер буена бергәләп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып. Bütün җиһанга сөюләшеп. Син минем җаным, мин синең җаның. Сөю хисләре нурларда якты. Ikimiz üçün kötüp alınğan ortaktan attı. Sen
Sen benim bäxit, men sening bäxit. Qırazır yollar, yiraktan däşip, Yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, Bütün jihanaga süyüp üleşip. Sen benim bäxit, men sening bäxit. Qırazır yollar, yiraktan däşip, Yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, Bütün jihanaga süyüp üleşip. Yaşık süyünüp, yaşık şatlanıp, Bütün jihanaga süyüp üleşip. Sen benim bäxit, men sening bäxit. Sen benim bäxit. Ey cemaat, qış deymiz Менә biz үскәндә, телефон юк заманда, тау тулы бала чага иде. 40-шар кеше чана шуайык, чаңгы шуайык. Мәктәпкә бармыйк? Шуайдык. Итекләр тулы кар белән кайтайык. Беребез бер ширләмәгән. Хәзер нинди замана? Балалар, лишний раз холодильникны ачсалар, сквозняк эләктерәләр. Кыш менә бу, дуслар. Кәефегезне төшермәгез. Эфирда беләсезме кем? Мин Рамил Шарапов. Их бу сөюләрем. Әллә күрмисеңме, әллә белмисеңме, әллә мине юри сынавың. Күзләремә карап, елмаеплар кабат, бәхетлеме син дип сорадың. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Насыйплар үземә, син генә бер генә, Элешемә тигән көмешем. Тик сиңа багышлыйм гомерем агышын, Йөрәгемнең һәрбер тибешен. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Яшикәле яшнәп, мәхәббәткә рәхмәт, кавыштырган безне пар иткән. Ышана күр, ышан, син бәхетле булсаң, дөньяларда миңа шул җиткән. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Их, бу сөюләрем, янып йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә.
Кышны иде, жылыда үткәрергә яратабыз диеп бер тавыштан җавап кайтарды мәхәббәт дуэты. Соң мәхәббәт жылыта инде. Сез гел жылда йөрисездер әйме? Ұшырашты біз дөньяның шешек атқан шағында Жырлады күк бөтен жиһан Ұялды күзлер, әй йөрәкләр Ашкынып диптеләр, бергә булыйк диделәр Бәрәкаллаху ләкума, бәрәкә алейкума Ва җамаа бәйнәкума фи хәйр Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Никах көне Сынаулар куркыныч түгел Нык инану барында Аллах сүзеннән чыкмабыз Йөрәк типкән чагында Йөрәк типкән чагында Бәрәкаллаху ләкума Ва бәрәкә алейкума Ва җамаа бәйнәкума фи хәйр Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Никах көне Якын дуслар һәм туганнар Теләкләр теләп туймый Теләкләр теләп туймай Кулларын кыйблага баглап Аллаһка дуга укый Аллаһка дуга укый Бәрәкаллаху ләкума Ва бәрәкә алейкума Ва җамаа бәйнәкума фи хәйр Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәр кемгә Никах көне Жаным дип җырлыйлар Рамил белән Рәмилә Хәйретдиновлар. 31 декабрьгә кадәр эшлибез инде без диде җырлы гаилә. Яңа елны өйдә гаилә белән үткәрәбез. Аннары кыш бер каяда эшләмичә өйдә ял итәбез. Тауда шуып авылга кайтабыз диделәр. Идеаль бу кыш һәм идеаль гаилә. Әйдәгез, әйдә. Әзгәрә қалды. Келіп те жеттік. Білесіз мен маймылны нәрсәк шейтті?
Хезмәт. Устаревшая версия. Иң бұрынғы адам архантроп деп аталған. Алар Африкадан Евразияға таралып, айрым популяцион... Стоп. Біз мұнда қосатара келмедік. Ішлерге келдік. Рахым едіңіз. Хезмәт лагеріне. Canım yarım birer idi. Eğer de mümkün bulsa İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa Canım yarım birer idi. Canım yarım birer idi. İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa Минем кебек син дә шулай Эзелеп ярат әле Син минеке генә инде Мин диеп җаннат әле Син минеке генә инде Мин диеп җаннат әле Canım yarım birer idi. Canım yarım birer idi. İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa Рамиль. Рамиле, Серьезно? бүгін біз дискотека іштірамыз. Миңа бізге келсек ярый ма? Келегіз. Сейчас. Бар нәрсәгә дә әзермен. Минеке булып калсаң, җаным ярым бирер идем. Ömürlük yarım булса, җаным ярым бирер идем. Ömürlük yarım булса. Егетлер, Қызлар, Canım yarım birer idi. Canım yarım birer idi. İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa İki birge yenekşede Ömür yollarım olsa
Айдар Рақипов топ клип кеңлегендә. Айдар кышны бик ярата икән. Кыш ул үзенчәлекле моторы ел фасылы. 3 ай чана чаңгыда шуып рәхәтләнеп үткәрә, мин кышны дип уртаклашты безнең белән Айдар. Ә без клипы белән уртаклашабыз. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şu oğul bilen şahar arasında. Mana şuna göre men seni oğul bilen şahar arasında münasebetlerini kilyor için. Mana sana bir iş tapşıram. Davay sen beni boşqarıp çağırsın deyip şanam. Әнеге тоқтадық? Келіп жеттік. Мен мұнда түшіп қалайым міне? Мен бұл ауылға кірмейм. Şaşıp, süyüləsim kilə ıntılıb. Uranlarda adaşasım kilə, buran dolağanda qıtırıb. Barı tiksin, yılmayasın, unutturup yürek yarasın. Senin bilən barı, senin bilən, bəxitimni kilə tabasın. Yağmur yağgan şaqta iniş болып келе ağasın. Бар қайғымны, бар дүниямны ұмытып, сенің yanға келе барасың. Бары тексин, yılmayasın, ұнаттырып yürek yarasın. Сенің білән бары, сенің білән, бәхетімні келе Şaşıp, süyüləsim kilə ıntılıb. Uranlarda adaşasım kilə, buran dolağında qıtırıb. Barı tiksin, yılmayasın, unutturup yürek yarasın. Senin bilən barı, senin bilən, bəxitimni kilə tabasın. Yılmayasın,
қыш бойына қонақтан қонаққа еріп, шаңғыда шоып өткерір едім, ләкин келік шықмай. Гастрольда юрисім бар дейіп кіліп жауап берді Илсия Бәдреддинова. Пенсияға шыққаш болар Илсия. Қайғырма, жырлайды, халық сені бек ярата. Илсия, бүтінімізді бейді. Мен бит сені жүрегіне яраттым. Юри сиңа көзләр қысып, мен өзіме қараттым. Сені үзіліп сүйгенлерге жүрегіне өшітіп. Юри сені яраттым да қазір болмай хеш кетіп. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan ben yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap kına külleşen. Yazam singə xatlar matır sözlər düzəmil. Min bit yürüsüyəm deyib üzəgіңні üzəmil. Aşanıb da qoyarsın sen otursan məni tınlap. Yüreğine aytam indi yaratam seni şınlap. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan ben yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap kına külleşen. Başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan ben yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap kına külleşen. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan ben yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap kına külleşen. Yüreğine sileşen. Хираттағы резидентіміз қышын ішләп өткері. Қыш күні ижат етерге яраттам мен. Жырлар жеңіл языла гел ұшынып ерім дейіп сейләді. Мен гіне мейді жылы плит астына қыш тезірек бітсін еді deyip тәләп отырам ол. Шаналарда шолар, урмандарда ерлер бір ужас сияқты. Яңа ел әйдәле үстүрдән, теләкләр телибез күңелдән. Аклыкка күмәле дөнья
тоясын, һәр кеше яратып туймасын. Сәгатьләр сугадыр 12, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр 12, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Биштәрен салганда иңенә, ишектән яңа ел күренә. Бәхетле итәр дип кемнәрне, саныйбыз киләсе көннәрне. Сәгатьләр сугадыр 12, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр 12, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Яңа ел яңар сине хисләрне, җылы ит айлы ит кичләрне. Бүләк ит бәхетнең җырлысын, сындырма канатларны гысын. Сәгатьләр сугадыр 12, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр 12, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Дуслар, сезгә җыр яисә клип ошый икән, тавышларыгызны TMTV каналының рәсми сайтына кирип калдыра аласыз. Сез тавышларны калдыра торыгыз, ә мин сезгә, беләсезме, яңа клип күрсәтәм. Oyna suda, altın balık. Oyna şuma altınlanır, altınlanır. Elleydi minem belen. Oyna şulay altın balık, altın balık. Elleydi minem belen. Oyna şulay altın balık, altın balık. Oyna suda, altın balık.
Нияз Хасаншының иң яраткан ел фасылы җәй. Шуңа күрә кышын мин Рәсәйдә үткәрмәс идем дип әйтте. Кара әле достым, берәр кая җылы якка китсәң, мине дә ал әле, яме. Ә мин синең клибыңны күрсәтәм. Шәп бит, ә? Урамнарың белән килсин миңа давыл булып, чистарт әле күңелемне, әрнү борчуларым кавып, килсин миңа бер наз булып, килсин моңлы җыр булып, калсын йөрәк түрләремдә, әйтелмәгән сер булып, килсин миңа бер наз булып, килсин моңлы җыр булып, калсын йөрәк түрләремдә, әйтелмәгән сер булып. Яңгырларың белән килсин, ялтырасын яшеннәрең, уят әле хисләремнең, бик еракта яшергәнең, килсин миңа бер наз булып, килсин моңлы җыр булып, калсын йөрәк түрләремдә, әйтелмәгән сер булып. Кояшларың белән килсин, яктыр тормыш күкләремне, сине көтеп күпме юллар, ничә гасыр үткәнемне, килсин миңа бер наз булып, килсин моңлы җыр булып, калсын йөрәк түрләремдә, әйтелмәгән сер булып, килсин миңа бер наз булып, килсин моңлы җыр булып, калсын йөрәк түрләремдә, әйтелмәгән сер булып, калсын йөрәк түрләремдә, әйтелмәгән сер булып, әйтелмәгән сер булып. Дуслар, сезгә җыр яисә клип ошый икән, тавышларыгызны TMTV каналының рәсми сайтына кирип калдыра аласыз. Сез тавышларны калдыра торыгыз, ә мин сезгә, беләсезме, яңа клип күрсәтәм. Canım, süyasın yine.
börekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler ey onları güller bal şeker deydiler börekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler Nazlarından erip gitem barsın rahmet sina Şuna da bit sen bir kaderle mina Ey onları güller bol şeker deydiler Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler Ey onları güller bol şeker deydiler Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler Şulay yaşik şulay bulayıp bulsun көңелебез Gel şadlıkta uvanışta Ütsün her bir günümüz Ey onları güller bol şeker deydiler Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler Ey onları güller bol şeker deydiler Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen siyem digen sizler Менә беләсегез килсә, Лилия Бектимированың туган көне кыш көне икән. Шуңа күрә салкынны, битләремне алсулатырдай җилне, карны үлеп яратам диде Лилия. Салкында ишеп өйгә кереп кайнар чәй эчәм аннары ди. Дустым, салкында тавышыңны сакла. Син безгә исән кирәк. Шуңа күрә җырла иде. Зәңгәр күлмәк текте әнкәй Бер иштән икебезгә Бер булыр дип сүзебездә Бер булыр серебездә Зәңгәр күлмәкләрдә икәү Кайта идек сулардан Яракмын әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына төшсәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр Парлы күлмәкләр кидек Әнкәй алдан, мин артыннан Икәү сулардан йөрдек Зәңгәр күлмәкләрдә икәү Кайта идек сулардан Яракмын, әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына төшсәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән
Зәңгәр күлмәкләр киясе бер иштән кызым белән киек балам бу гомерләр әнкәйле булмый гелән Зәңгәр күлмәкләрдә икәү кайта идек сулардан Яракмын, әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына төшсәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләрендә исән Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләрендә исән Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләрендә исән Күңелләрендә исән Татар җыры 2019 зур адымнар белән безгә атлый җәмәгать. Популяр җырчылар, популяр җырларын сезгә бүләк итә. 21 декабрь Пирамида билетлар инде сатуда. Алдыгызмы әле? Әйтче бәгърем, аңлат миңа Кемнәр кирде безнең арага Онытырга тырышсам да Ялгызлыктан җаным сызлана Төшләремә кереп, мине газаплама Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра Син калдырган назлар бирми онытырга Йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна Күпме еллар үтсәләр дә Булган хисләр һич суынмады Сине генә сөям дия Әйткән сүзләрең ялган булды Төшләремә кереп, мине газаплама Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра Син калдырган назлар бирми онытырга Йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна
кернеп яна. Кара әле күземе, дип җырлаучы Илмира Нагыймова кышны бик ярата. Балалар белән кышкы урманга бару безнең гаиләдә матур бер традиция дип җавап кайтарды ул. Ә менә безнең үзебезнең традициябез бар. Мәсәлән, тапшыру сайын синең клибыңны карау. Шулай булгач, җырла Илмира. Шагзат Разметов кышны бик яратып бетерми. Минем кебек инде. Салкыннар минем өчен түгел ди ул. Кышны җылы якка китәргә яратам мин. Диңгез буенда үткән кыш күпкә якынрак күңелемә дип шаяртып та алды. Шагзат, кыш 3 ай бара. Бер 3 айга кит диңгез буена. Ят шунда язга кадәр акчаң җитсә. Yakты yıldız, sina аны ышатам. Күзләреңнән нурлар балкый, әллә шуңа яратам. Йылдызым булып кабындың, тормышымның күгендә. Тәүге сөю хисләремне уяттың йөрәгемдә. Йылдызым булып кабындың,
Эфирда дуслар, караш төркеме. Тавышларыгызны безнең сайтта калдырыгыз. Әлегә шәп клипларын карый торабыз. Күзләрем йом, җырымны тыңла, йөрәгеңне аш каршыга атла. Ләкин син кабат китәсең, йөрәк ярыла. Кара төндә айың булырмын мин, ләкин миннән бары көләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасына сине күзлим. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Хисләрдән куркма, күземә кара. Ләкин син кабат китәсең, ничек чыдарга? Синең өчен барына әзер мин, ләкин миннән һаман көләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасына сине күзлим. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Безнең юллар тик параллельдә, кисешмәс бер дә бу дәвердә. Бәлки бәхетле кушылганнар, язмышка ришвәт биргәннәр. Син минем җинаятның шаһиты, хисләрне үтердем, сүнде уты. Юк шаһит түгел, син агу, йөрәкне җитә шагу. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Артистлар белән сөйләштек, позицияләрне урнаштырдык, ә хәзер, дусларым, сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.